Cemaat isenlermisiz? Mine bugün çakırganlar meni Taciklar. Alар hatta tege men videolar çırgaş tekti YouTube'ga koyma zinhar de kildi zinhar dep kişaş altыратты da meni. Sendi bizi mine bir piştirtабыз de sünnetке отыртабыз bir balаны de şol de келелі bizge konakka şunda bizde oturup de hatta ne de pulау da aşarsın, şeyler içersin. Men oyladım da endi meytem şaharның бүтән şitine barıp endi anda soңдан кайтып болмай мен чыктым әле. Алар тагы үтенеп шакырдылар. Мен енді шықсам анда автобусқа үлгермедім. Анда ұзақ барырга керек. Енді такси сұрағаным 550 сум деп тұра. Қайтканда да 550 мыңда 100 сум. Мен не керек мейтем жилге шырып, хатта ол ақшаны төгіп керек ме дедім да, ойладым да. Шулай міне шықтым паркка. Алар шул жиналып, хатта бәйрам итәләр. Шуңа күрә мен әйтәм, мен бара алмыйм, менә сезгә миндә бер камера бар, кулланган камера, видеокамера. Шуны бирәм, шуны үзегез төшерегез дип биреп җибәрдем. Бер алар кешене җибәргәннәр, шуңа биреп җибәрдем ул камераны. Шунасын. Инде соңдан ул тагы телефонда сөйләшкәндә, килин диләр. Әйтәм, менә мин бер ягыннан шул көнләшеп куйдым. Бездә яри менә татар аш уздыра, сөннәткә утырту андый нәрсә уздырмый. Яри ни ул чит кешене чакырмаса, туганнарын бит чакырып шул мәсәлән аны да бәйрәм итәргә була. Бүтән җирләрдә мин ишетмәдем, татарлар менә шулай җыйналган. Алар менә һаман ничә ел дәврендә мин хатта әле ничәнче ел булды, хәр әйтәм сезгә. 11-10 елда хатта аларга элек алдан мин алар хакында теге язгалап тордым газеттә һәм китап чыгардым алар турында, фотолар белән тормышы хакында яздым. Һәр кайсы берничә кеше түләде, шуларны тормышы хакында биография дип атыйлар, шуны яздым хатта. Анда ничә ел узды, алар һаман инде менә юк дигәндә 15 ел дисә була. Алар монда торганына хатта бер 20 елда бар, 25 елда бар торган, күбрәк тә бар, 90-нчы еллардан торалар. Алар үзгәрмәде, гыргадәтләр. Алар җыйналып үзара бәйрәмнәр уздыралар. Әйе, менә анда теге бар бит менә инде безнең диңгезче хатта Франциядагы оныттым инде шул теге ул анарга Кусто, Ив Кусто шул бик күп яшәгән дөньяда ул шул Кусто шул аптырап белгән, хатта Атлантика һәм нәрсә инде тың океан, Тихий дигән кушылалар, әмма сулары аралашып тормый икән дип. Тузы да менә төрле хатта дип. Анага бер шул нидә карапта хезмәт иткән бер гарәп мусулман әйткән, ул безнең Коръән китабында ләкашын язылган дип күрсәткән, теге аптырап каралы дигән шуны. Шул. Менә шул кебек кушылмыйлар. Бар инде кайсылары, мәсәлән, алар хатыннары татар, шуңа күрә инде бәлки туганнар чакыралардыр, татарларны алар. Берничә гаиләне беләм мин, хатта мин китап язганда берәүндә өйдә булдым, икенчедә өйдә булдым мен хатта. Менә булар үзара өйләнешкән, үз милләтен. Тегеннән менә алар бит берничә гаилә, алар килә шул монда бер авыл бигрәк тә Варух дигән. Әллә 40 мең халык торганда шунда гел. Шулар килә дә тора монда урнашып хатта шул алар җыйналып теге без әйтәләр шул пиштертә дип сөннәткә утырта тагы бер баланы. Шуңа күрә инде бәйрәмгә җыйналып уңайсызланыпмы, нәрсәме, миңа имеш төшерәсеңме? Мен әйтәм, мен сиңа аны күчерә алмассым. Телефоннан анда бар икән андый функция, әмма мин белмәдем. Мен әйтәм, сезгә шул камераны бирәм дип биреп котылдым инде камераны аларга. Бармадым. Чөнки мин бераз шул теге күңелсезләнеп киттем. Әйтәм, бездә татарда кызганычка каршы андый күзгә ташланмый. Алар бәйрәмләр уздырып, зур тантана итеп, инде иртәгә хатта ди бүген ирләрне чакыралар ди. Иртәгә ди миңа зарядный устройство бир ди. Мен нигә? Иртәгә ди хатын-кызлар ди җыйнала ди. Ул теге бер малай килде дә шул камера артыннан. Иртә хатын-кызлар анда да төшергә кирәк бат хатта ди.
Мен әйтәм, кара әле булар. Менә күрдегезме алар нинди шундый ни ничек сүз инде. Урысча әйтсәм мин бик оста әйтер идем, татарча әйтеп булмый инде. Менә кумак инде нәрсә дип, татумы, тату менә минемчә ул теге урысча тәрҗемә әйтсәң дружный дигән шулай микән әллә мәгънәсе икенче буламы? Хатта менә шу күренешкә караганда белмим. Ник менә бездә шулай белмибез, менә ишетмибез бит, мәсәлән, сөйләшкәндә фәлән әйтәләр, аш уздырдык әле, аш уздырдык. Анда да инде аш уздырганлар инде. Тыңлап торасың ул хатта. Менә анда гел туганнар җыйнала да, мин әйтәсем килгән, анда минем хатта бер инде шәһәрнең иске шигендә, иске шунда әти мәрхүмнең сеңлесе, ул күршедәге подъездагы әбиләрне кертеп, аларны сыйлыйдыр, әллә кемнәр Коръән укытканнары, хатта ул әтинең сеңлесе дөньяны калдыргач та 3-е, 7-се, 40-ы, хат елы шул әбиләр анда бер туганнар дип тормадылар. Без туганны беренче кеше чакырды, гел әбиләр танымаган миңа, чөнки алар шул теге ахирәтләре аларын булган ди, шул күрше подъездларда дип. Менә минем мәсәлән апам монда тагы бер туган, ул да күрше әбиләр бар, шуларга кертеп бирәм. Аларны хатта чакырдымы ашка шулай итеп. Карап торасың, күбесе үз туганы җыя да, бер мулланы чакыра да, аш уздырдык дип, шуңа сөйләп йөри. Мин уйлап торам, сез туганнарны тукландырыгыз инде, тукландырдыгыз. Аш нәрсә инде аш? Нәрсә бер кешегә Коръән укыттыгыз әйме шул ни? Ичмасам күрше подъездагы шул йорттагы торган җәтим әбиләр булса бит, кертеп бирсә савап бит. Я бер шундый иплеләрне, бер-икәвен, өчәвен чакырса шунда табынга мәсәлән бергә утырык ди, шунда кунаклар белән дип, минемчә савабы күп була. Юк ул. Шул менә җыйналалар, хатта ул сөннәт бәйрәмен бердә ишетмәдем. Бәйрәм түгел микән әллә ул? Белмим. Шул менә мине бик кызыксындыра. Шул хакында мин уйлаган идем, сөйләргәме, сөйләмәскәме. Менә ул бәлки бардыр ул кайсы төбәкләрдә, шул татарларда. Шәһәрдә күзгә ташланмый. Минем әйтәс килә, мин бала чакта сөннәт бәйрәме булды. Мин, энем, икәүбезне хатта әйтмәделәр. Анда әти мәрхүм, ул инде хәзер, бабай да мәрхүм инде, һәммәсе инде алар чабан булды. Шунда даладан алып кайтты, безне нигәдер алып кайтты. Без элек бала чакта гел шунда далада торадырык, җәй буена, авылга кайтмыйча. Бу юлы бер кичкә алып кайттылар нигәдер. Шунасын әти мәрхүм миңа йомшак кына әйтә, мөрәҗәгать иткән, балам ди, идәнгә ят, караваттан егылырсың дип. Мин инде сабый инде, каян белим мин аны ничә, нәрсә, нинди сәбәпле икән, каян белим. Өлкәнрәк булса, мин аны шикләнер идем. Әйе. Шунасын минем энем бүлмә, өйнең бер бүлмәсендә, аны бер бүлмәсе ташласаң, тагы бүлмә инде. Арабызда тагы бер бүлмә. Шунда иртә белән мине уяттылар да, пиштертә башладылар. Мин ахрам аякларны бәйләгәннәр, хатта кулларны да бәйләргә кирәк булды, чөнки мин анда бик шундый артык теләмәдем алар эшләгән. Анда безне күршедә казак, нәрсә исеме, хәзер әйтәм, менә онтыла да тора кирәк чагында шунда. Инде шул хатта бер баласын пештерткән, икенчесе минем яшьтәш. Шуны күреп алып качкан тизрәк. Тизрәк качкан, атасы атка утырып, хатта атка утырып чабып барып, ул теге безнең мәктәп анда бар иде, революция кадәр төзелгән, мөселманнар балалар өчен төзелгән мәктәп, мәдрәсә булган. Шунда ат белән куган, баласы шунда качып калган. Хатта ул аны куып җитәлмәгәнме, ниткәнме, шулай качып биргән. Менә шунда безне, мәсәлән, бирделәр. Башта яттык тормыйчы, шунасын бер озын гына хатын кызның күлмәкләрен бирделәр безгә киергә. Без шуның белән йөрдек инде. Штан кигезмәделәр, беләсез инде, бит нәрсә авырып тора. Шунда безгә бер яткан чакта әбиләр киләдер безгә, бездә шунда шул садака, бездә дип атыйлар. Монда аш бирү, нәрсә дип әйтәләр Татарстанда, бездә садака дип әйтәләр. Шунда әбиләр килеп,
Элек алар мәсәлән без гаит көнне нитсәк, барсак, гаит көнне алар күп булса кайсыкта 10 тиен бирәме, юкмы, күбесе 5 тиен бирәдер хатта. Бу ел алар 15 тиен, 20 тиен биреп безгә шәкерт булдың дип, хатта шатланып, әбиләр шәкерт булдың дип, шулай безгә сөенеп, акча бирәләр, ул җыйналып ятадыр, без энебез белән ятабыз. Идәндә төнне йоклап ятканда бер абыйбыз, миннән 2-3 яшькә өлкәнрәк, шул әкрен тавышланмый үрмәләп килеп, мендәр астыннан безнең акчаны урларга тырышадыр. Шул безнең әбиләр бирде бит акча, шул яшереп куйганны, шуны килеп урлыйдыр хатта. Менә шундый хәл булды. Шул булды, уздырдылар. Хәзер юк. Шәһәрдә бигрәк тә күзгә ташланмый, бер дә ишетмәдем. Анда инде ясыйлар хатта Мин инде Үзбекстанда балачакта торган кишлакта, анда бер малайга ул вакытта бабайлар ясыйдыр, бер дөрес ясамаган кыйшык ясаган хатта Монда булды бер хәл, шундый бик күңелсез хәл булды. Ул инде Кавказдан килгән бер адәм, мусулман да түгел, ул үзе хирург. Шул пиштирткән бер баланы, аны ничектер нәрсә булган әле ул, бәләкәй генә сабыйны, ул әллә бер тамырын тиеп киткәнме, шунда кан ага да икән, алар аңламыйча алганнар да анарга нәрсә инде кигезәләр бит шун кечкенә балага. Ул канны сеңдереп тора икән. Шулай бала киткән да калган дөньядан. Шундый хәл булды. Шас тавыш чыккан хатта менә шулай. Алар инде хатта больница дип әйтәм инде. Шифаханәдә хатта шуны уздыралар, сөннәткә утырталар. Хәзер алар ишетелми дә, белеп тә булмый. Нәрсә әйтәсе килә шул хакта? Бәйрәм. Иң мөһим шул бәйрәм итү мәсәлән, сөннәт бәйрәме дип, анда ишетелми дә хатта, бер нәрсә юк ничектер аны. Күршеләр мәсәлән, ул туганнар арасында ишетмисең, күршеләр арасында ишетмисең, күрмисең хатта, тагы нәрсә үзеңнең йортында торган кешеләр турыннан ишетмисең хатта. Шундый вакыт килде. Ул менә чит илдән килгәннәр, хатта уздыралар алар бер-берсе белән ничек ölümтәдә торалар, бер-берсен югалтмыйлар, үз телендә рәхәтләнеп сөйләшәләр хатта. Әле берсе базарда зарланган, менә бәләкәй сабыйларыбыз, таджик ди безнең урысча сөйләшә, әмма үз телен белмиләр дип. Мин әйтергә тиеш идем анарга, без менә әллә кайчан телебезне югалтып торабыз, үзебезнең җөмһүрияттә яшәп, хатта ул сөйләшә алмыйбыз, югалтып торабыз телебезне. Ул имеш, күрдегезме? Шуннан килеп борчылып ята. Алар ичмәсәм гаиләдә сөйләшә. Безнең бит кеше кызганычка каршы балалары мәктәптән кайтып урысча сөйләшсә, бу ата-анасы да шуңа имеш түнеп тырышалар, имеш шуңдан әле ничә тапкыр күргән. Яди ул элек буладыр авылда әбиләр, хатта әбиләрне апарып ташлый җәй көне, шуны өйрәнәдер. Менә Оренбургның өлкәсендә былтыр барган идем, Сарыкташ район 1746 елны оешкан Татар Сарыкташ дигән авыл, хаттанда гел әбиләр калган. Оренбургдагы торган оныклары җәй көнне килә, аларны әти-әнисе ташлап китә әбиләренә. Әбиләре булар белән татарча сөйләшә. Бераз алар татар телен өйрәнеп кала, татар аңы сеңеп кала, аңына татар теле сеңеп кала. Әбиләр булмаса, нишли хәзер бара бит бу буын китә. Шәһәрдә инде булар үзләре ата-ана булып үсәләр дә, аларның ата-аналар шәһәрдә тора. Анда инде урысча гел сөйләшәләр. Оренбург бигрәк тә инде. Аны мин белмим инде менә. Ничек булыр, телебез ни хәлдә булыр. Әле элек мәктәпләр күп, хәзер аларда юк. Менә шул Асикей районы мәсәлән, анда 60% татар булган иде. Хәзердә бәлки бардыр. Аларда авыллар битеп бара хатта. Анда да. Җәмәгать шун белән тамамлыйсым килә. Мин бит кызганычка каршы белмим менә, кешене кызыксындырамы, юкмы шул тема. Мин хатта менә кайсы вакытта сөйлим дә әйтәм. Нигә мин аны күп сөйләдем? Кешегә ошамас дип кыскартып кына кайсы вакытта куям да, карасам кеше күп тыңлаган. Аңлап та булмый кайсы вакытта.
Үзем дә менә кызык булса бер интернетта мен аны әгәр дә ул да хатта 1,5 сәгать булса да кызык булгач мин аны тыңлыйм инде игътибар белән. Мин бит монда белмим. Тик шуны әйтәсе килә, тамамлап инде. Ата-бабаларыбыз гореф-гадәтләрен ничектер яңартып, үзебез арабызда элемтәләрне өзмичә милләтебезне саклап ничек инде ул менә буш кына игълан булып чыга кызганычка каршы. Буш кына сүзләр, буш кына игълан булмасын инде. Аз булса да истә тотып, минемчә шәһәрдә торса да кеше үз тамырларын күз алдына тотып татарлыгын югалтмаска тиеш. Менә шуның белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз.